Siz Шаян ТВ телеканалында түймә тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Рүзәл, һәм без башларга әзер. Бүген бездә кунакта йылдызлы состав һәм зәңгәр экраннар аша һәммә бездә таный торган мөләем, шибәр, сөйкемле ТНВ телеканалының алып баручылары һәм һич кенә дә алардан калышмаучы аларның балалары. Сәлам сезгә һәм сезнең белән танышып китәбез. Безнең беренче команда. Монда дөресен генә әйткәндә, укып та арыйсың әлеге регалияларны. Белмим, бөтенесен язып бетерсәң бик озакка китә, ләкин шулай да. Роза Әдиятуллина, әйтерсең ул туганнан бирле телевидениедә 6 яшеннән 50 бәли бәү тапшыруын алып барган. Аннары ул барыбызга да таныш тамчы, яшьләр тукталышы, һава тырышы, хәерле иртә, кара каршы аулагый. Мин инде хәзер арыдым. Әле хәзерге вакытта ул татарлар тапшыруын алып бара. Әле тагын бер җаваплы эше бар. Ул да булса Шаян ТВ телеканалының дубляж студиясы җитәкчесе. Бер нәрсәдән бадым барыз. Юк, бер нәрсәдән унытмадың. Барысында дөрес әйтең, бишле утыр. Рәхмәт бик зур. Әйдәгез алайса менә бу җегет белән танышып китәбез. Әлеге җегет әнисеннән һич кенә дә калышмый. Шаян ТВның алып баручысы 4 яшеннән инде ул студияда алып баручы буларак тиктокер, блогер үскәч әле ул мин блогер, бизнесмен булам дип хыяллана. Белмим, тормышка ашырмы хыяллары, минемчә ашачак. Алихан, сәлам сезгә, Роза һәм Алихан командасы. Исәнмесез? Сәлам! Рөхсәт итсәгез, икенче команда белән дә танышып китәбез. Искиткеч, Гүзәл, елмаючан, бөтен татар халкын иртән иртүк үзенең елмаюы белән яхшы көнгә мотив бирүче, стимул бирүче Луиза Закирова һәм аның талантлы, сәләтле улы Самат. Ләкин әнисеннән күбрәк, ләкин әнисе күбрәк телевидениегә өстенлек бирсә, Самат тикток, блогерлык ярата. Беләсеңме, Самат мине кисәттеләр, ул да бик каты шаярта, аның белән әкрен генә, сак кына бул диделәр. Һәм инде ничек кенә булмасын, йөзеннән күренә бит шаяртты. Йөзеннән күренә. Ул хәзер шаяртмый кебек, ул хәзер кара Рүзәлә бу яртыгын сөйләмә дигән кебек утыра. Сезне сәламлыйбыз, Луиза Закирова һәм Самат. Сәлам! Беренче турда безнең экранда төрле рәсемнәр чыгачак һәм алар бер-берсеннән мәгънә ягыннан бик ерак булсалар да, ләкин алар бер җыр турында. Хөрмәтле командалар, сезгә экранга карап, әлеге рәсемнәргә карап, җырның исемен әйтергә кирәк булачак. Җырлап бирергә шулай ук ярый. Дөрес җавап өчен 1 балл. Башлыйбыз. Беренче сорау. Әйе, Роза Алихан. Ялгышмасам, ул Шамил җырлый торган җыр «Кирәкми миңа телефон». Юкмы? Шамил Саврилов, «Кирәкми миңа телефон» җавап кабул ителде. Һәм хәзер без дөрес җавапны тыңлап китәбез. Әгәр дөрес булса, дөрес җавап. Шамил Саврилов. Кирәкми миңа телефон. Беләсең бит бу җырны? Әле биеп кал. Рүзәл, беләйдегезме? миңа бит оят булырга тиеш. Мин бу җырга клип төшергән кеше. Ләкин бу сезгә берничек тә булышмады бу очракта. Димәк, монда Шамилгә әзрәк охшаган бит Алихан. Шуңа күрә бәлки ничектер булышкандыр. Карыйбыз икенче сорауны. Бу бәлки Айдар Галимовның роза чәчәкләрдер. Аның ак розалар, белмим. Нишен? Роза шинкянда. Фотосурәттә йөрәкләр, Анда бит чәчәк. розалар да юк, кара астында розалар юк. Юк, розалар юк, әмма монда йөрәк, роза, аннары чәчәк. Барысы да шуңа ишарә итә кебек. Әйдәгез тоташтырабыз бөтенесен бергә. Роза. Юк, аңладым. Чәчәк. Җырлап бирсәк, мәсәлән. Нинди рәсемгә күрсәтәсең син? Менә беренчесен башыннан башлап инде. Аны һәрберсе бер сүз бит. Беренчесен калдырып торыйк. Икенчесе роза.
роза, Әйе. ярату, мәхәббәт. Мәхәббәт Эш ярату. тапкырны онытмагыз. Роза, роза, роза. Роза эш тапкыр ни өчен? Чөнки ул әйткәнемчә, һәрбер тапшыру буенча без аны алып барган тапшырулары буенча менә ничә тапкыр куяр идек, шуңа күрә күп саннарында. Менә карагыз. Әлибе, тамчы, яшьләр толыш, һава торышы, хәерле иртә, каракашы, аулагы, татарлар. Менә бөтен тапшыруларны санап китсәң, нәкъ менә Розаның саны чыгачак. Розаның саны. Беренчесен калдырып тордык, икенчесе Роза. Роза сөюгел, шул түгелме? Юк, белмим. Аннары мәхәббәт. Әйе. Сездә. Аннары чәчәкләр. Һәм Гөл, чәчәкләр. гөл. Ничек җавап нинди булды? Роза гөлем. Белмим, андый җыр бармы? Сез нәрсәдер әйткән идегез бит инде баштан. Айдар Галимов. Айдар Галимов. Ак розалар. Кызыл розалар. розалар. Кызыл розалар. Кызыл розалар, шулмы? Әйе, Кызыл шул. розалар. Әйдәгез. Koyamızda rozalар, güllerdi. Ayda deyik. Беренчесен калдырып торсагыз да, ләкин җавап дөрес иде. Аннары Аны кабул иттегезме? Аны кабул иткән идек инде без баштан ук, ләкин сезнән күбрәк мантыклы сүзләр ишетәсебез килгән иде, ләкин бик үк килеп чыкмады. Дәвам итәбез, карагыз. Бу турда безнең 3 сорау. Исәп әлегә 1-1 һәм хәзер без әлеге турның лидерларын беләчәкбез. Самат бик җитди карый. Минемчә ул киләсе җырны белергә әзерләнә. 3нче сорауны карыйбыз. Әйдәгез. Әйдәр үзәт. Башлады. Әйдәгез, Луиза. Кояш. Шиксезлек. Сезнең шундый, әйме, политика. Сез баштан басасыз, аннары инде... Әйе, аннары инде уйлыйсыз. Әйбәт политика. Менә монда нурлар, кояш, шиксезлек. Кояш чыга. Senin cevabın yok mu öyle? Әйе. Җырның исеме Кояш нурлары. Кояш нурлары. Җырлап күрсәт. Мин анда җырны ишеткән юк, ничегрәк. Бәлки беләмдер, исемен генә белмимдер. Менә минем дә ишеткән юк. Самат, кояш нурлары ничек анда? Әйдә, Җырны килеп беләсеңме? күрсәтәсезме? Кояш нурлары. Кояш нурлары. Ла. Шиксезлек юк түгел. Biz biliriz. Шиксезлек юк түгел. Анда шиксезлекнең бераз башка мәгънәсе. Ашлай. Ягъни мәңгелек мәгънәсе. Зәләбе. Юкмы җавап? Юк җавап. Юк җавап. Кояш нурларын кабул иттек. Кояш нурлары. Кояш нурларын кабул иттек. Әлеге кояш сүзе әлеге җырда бар. Алихан. Бу нәрсә теге? Әни біле деген anlataydı. Эткә, эт койрыкка. Yok Luisa tanımadın mı jırı? Юк, танымадым. Kıyaş, kıyaş, mengi, balkıy, mengi, nur, sibe. Әйдәгез бере җавапны тыңлыйбыз. ömrün telimin, mengi, nur, sibe. Моны Сама, Алихан сез җырларга тиеш. Безнең бит гаилә тапшыруы, шуңа күрә безнең тапшыруыбызда әниләргә багышланган җырлар бар, әтиләргә, гаиләгә багышланган җырлар бар. Әлеге тур тәмам һәм әлеге турда 2-1 исәбе белән Роза белән Алихан алга чыктылар. Без инде алар өчен бары тик шатланабыз. Икенче тур окей гөлгенә дип атала. Ягъни интернеттан без теләсә нинди җырны таба алабыз. Һәм кайчак җырны табу өчен аның нәрсә турында икәнен язу гына да җитә. Ләкин кызганычка каршы татар җырларын алай табу җиңел түгел. Шуңа күрә без сездән ярдәм сорыйбыз, хөрмәтле катнашучылар, һәм инде хәзер җырның якынча сүзләре, мәгънәсе турында җөмләләр булачак. Сез инде аңларга тиеш буласыз. Нинди җыр микән бу? Окей гөлгенә, беренче җырны тыңлат әле. Җырны искә төшерә алмыйм.
Бер улы яшьтә булмаган ир-ат музыкаль инструмент сайлый. Ул музыкаль инструментның нинди икәнен белсәң, нәкъ кош сыман сайрый инде, көйләрне дә үзеннән үзе ялгый ди җырчысы. Бер егет гармун сайлый. Бер егет гармун сайлый. Кем җырлый? Салават абый. Салават абый. Фатхетдинов. Самат, син бу җырны беләсеңме? Юк. Ул башка җырны белә. Сез матур кызларны белә ул. Эх, сез матур кызлар. Анда гармунны да сайларга кирәк, кызларның да әйбәтен сайларга кирәк. Минемчә, син бу җырда якын булыр дип уйлыйбыз. Җавап кабул ителде. Сез дә шул фикердәме? Әйдәгез тыңлап алыйк, дөрес җавапны. Сорау буенча бер җавап табылды. Афәрин! Афәрин! Ярый әле минем шундый акыллы әнием дигән булды. Самат, һәм инде дуслар, без Гөлгенәдән икенче җыр турында сорыйбыз. Әйдәгез. Бүген иртән уяндым да яңгыр ява. Шуны күргәч башымда бер җыр йөри башлады. Ләкин сүзләрен төгәл хәтерләмим. Бу җырның башкаручысы Һава тырышы. Аха. Тагын Салават абый башкаруындагы җыр килде Сез инде. тыңлап бетермәдегез, ләкин ярар. Килә ява, килә ява. Килә ява, ияләште бер булып. Әйе. Аха, аңлашылды. Сезнең фикер юкмы башка? Тыңлап бетерәсе иде. Әйе, алдан ук әйтәм, бу җавап кызганычка каршы дөрес түгел. Әйдәгез, кайбер детальләрне бәлки яңгыр турында җырлар күп бит. Кайбер детальләрне ишетеп өлгермәгәнбездер, тагын бер тапкыр тыңлыйк. Окей, Гөлгенә. Бүген иртән уяндым да яңгыр ява. Шуны күргәч башымда бер җыр йөри башлады. Ләкин сүзләрен төгәл хәтерләмим. Бу җырның башкаручысы Һава тырышын үзгәртергә телим. Аңа Аха, тагын бер. Тукта яңгыр, тукта яңгыр. Тукта яңгыр, тукта Яңгыр яңгыр. әле. Башымда зарланган иде. Без музыка тыңламыйбыз. Мескеннән Җырлар бүләк. белмибез дигән булар. Алар җиңелсеннәр, зинһар, без теге коридорга басып Без торырбыз. кайтып киттек әле өйгә. Шулай дигән булдылар. Әлеге җырны җырлый. Хәзер әйтәм, менә исемдә иде бит инде. Хәзер Ринат. Рәхмәтуллин. Әйе. Дөрес җавапны тыңлап алыйк. Сорау буенча бер җавап табылды. Афәрин. Ничек 2-0 әлеге турда. Инде Хәзер ул все. әнисен Самат кочаклавы, Саматның кочаклавы инде безнең йолага әйләнеп китте. Әйдәгез, әле тагын бер бал алырга мөмкин әлеге турда. Әйдәгез, тагын бер өченче композицияны тыңлап карыйк. Окей, Гөлгенә. Бер җыр кирәк иде. Чәчәкләр турында. Төсен хәтерләмим. Аны искә төшерсәм, җырның исемен дә белер идем инде. Менә шул чәчәкләр, язлар микән, әллә өметләр микән күзләрдә ди. Нәкъ шул җыр исемле кебек исемле сериал чыга иде ТНВда. Табиблар турында. Ак чәчәкләр. Әйдәгез, законсызмык дөрес җавапны тыңлап алыйк әле. Сорау буенча бер җавап табылды. Ак çeşikler, ap yazılar migen, ap ümitler migen, Самат кочаклай инде әниемне, әйе. Менә бит. Шуннан да Ак чәчәкләр сериалында әлеге җыр яңгырады һәм инде Габдрахман Әбсәләмовның бөек романы буенча төшерелгән әлеге сериал һәм инде үлемсез җыр минемчә. Бу тур ошады миңа, монда гына калыйк әле. Безнең редакторларга мөрәҗәгать итәбез, ярыймы? Без тагын берничә сорау бирсәк. Юк, кызганычка каршы. Юк, кызганычка каршы. Һәм без эшкә әлеге турда 0 исәбе белән Алихан Җулама барда әйбәт булачак. Тубат елгада. Безнең тагын бер турыбыз бар. Өченче турга күчәбез, дуслар. Өченче һәм соңгы тур, ул да булса аңла сүзләремне дип атала. Һәм хәзер без командаларның бер-берсен ничек аңлауларын тикшерәчәкбез. Команданың өлкәне колакчыннар кия һәм балалар аларга Шаян ТВда барган мультфильмнарның исемнәрен экранга карап
білерге, әйтірге тиіш болалар. Әйінді үлкені білерге тиіш. Демек, әзір болсағыз, біз енді лидерлардан башлайбыз. Луиза, кей аласың құлақшындарына. Самат. Луиза, біз сен бик тәмлі музыкалар әзірләдіганда шул хәлі искиткіш. Сен оларды да тыңлап, әмейді Саматқа да иқтибар етірге тиіш. Демек, Самат әзір болсаң? Әзір місің? Әйе. Башладық ма? Сіздің 1 минут вақытығыз бар. Кеттік. Ниндзя ташбақалары. Ташбақлар. Ниндзя ташбақалары. Ниндзя ташбақлар. Әйт, кішкір. Ташбақалар, ниндзя ташбақалар. Бар. Икеншісі. Кішіклер патруль. Кешеклер патруль. Кешеклер патруль. Кешеклер патруль. Күрсәт. Күрсәт. Ап. Этләр, Әйе. тағын, Патруль. кішіклер патруль. Дұрыс. Тағын келесі. Что ты поняла? Аллай қайлан магазинді, Аллай қайлан. Маша хамаю. Маша хамаю. Машы қамайу. Үш болды. Амням, мажал. Амням. Амням. Күрсәт. Вақыт бітті. Амням? Вақыт бітті. Амням мажаралары, ансы енді сан алмай. Все, они Луиза, проиграли из-за тебя. сиңа мен сұқланып отырдым дұрысыңыны әйткенде. Әлі нинди мультфильм екенін аңлағаш та ашықмыша ғына түймеге басып, дұрыс жауапны әйтіп. Міне бит, лидерлар екені аңлашыла сізде 3 балл әлігі турда. Һәм енді біз әлігі мультфильмларны яттан білген, һәм енді түшлерінде 150 тапқыр көрген командаға күшәбіз. Роза, сіз енді кей аласыз құлақшындарына. Улым оңышлар. Башлайбыз. Аркадий Паровозов Ардемге Аркадий Паровозов ердемге ашыға. Ашуға. Аркадий Паровозов қана дебей. Аркадий Паровозов Кім? Ардемге Күрсәт, нешек? Кім? Исімі нешек? Аркадий Паровозов. Аркадий Паровозов Аркадий Паровозов. Шулма? Барбоскиннар. Барбоскинар. Не кім? Барбоскинар. Нешек кім? Күрсәт. Барбоскинар. Барбоскинар. Икер. Лунтик. Лунтик. Кім? Лунтик. Лунтик. Умка. Лунтик. Лунтик. Эш. Шакмақла достар. Шмаклары дусылар. Кім? Шмаклары дусылар. Шакмақла. Күрсәт. Шмаклары дусылар. Шакмақла. Шахмаклар. Шакмаклары дусылар. Шахмаклы дуслар. Дур. Тағы бар. Кәғәзлер. Кәзәклер. Кім? Кәғәзлер. Кәгәзлер. Күрсәт. Кәгәзлер. Яза. Вақыт. Кәгәзлер. Вақыт тамам. Құлақшындарыны салаласыз. Ona бит әлі ең ауыр ырылар көп болған. Ұзын. Аркадий Паровозов, Барбоскинар. Ердемге ашыға. Алихан, Дербишні, ескиткіш. Ләкин мен білесін нәрсеге иқтибар еттім. Алихан бүтін мультфильмларды бұлай көрсетті. Лунтиктің да құлақлары бар. Теге Барбоскинардың да құлақлары бар. Симит барысында аңладың әлі аларны. Роза бәхіттен елап жіберді. Мен де шақмақлы достарға жеткенде қазір мәттем тағын бұлай көрсетмez ярар еді. Яры әлі шақмақлар көрсете башлады. Әліге турда есеп ішке дүр болды. Әфәрин сізге, һәм енді біз бірнеше мезгілден ғымум есепні білешекбіз, һәм жеңушіні әйтешекбіз. Ғымум
нәтиҗәне сез экраннарыгызда күрдегез. Һәм инде без җиңүчеләрне игълан итәбез. Луиза Закирова һәм Самат. Афәрин Biz bit сезгә. жиңелергә дип килгән идек. Менә бит ничек. Менә карагыз, җиңелергә дип килгәч тә җиңеп. Ләкин иң мөһиме беләсезме нәрсә? Иң мөһиме беләсезме нәрсә? Сезнең команда башкалар өчен шатлана белә. Әйдәгез аларга да алкышлап рәхмәт сезгә, шундый көндәшләргә. Ә инде хөрмәтле дуслар, без инде сезгә татар тапшыруларын карагыз дип, татар мультфильмнарын карагыз дип сезнең белән саубуллашабыз. Бүген бездә кунакта Луиза Закирова, Самат, Роза Диатуллина һәм Алихан булдылар. Шаян ТВ һәм Тыйма тапшыруы сезнең белән саубуллаша. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз. Sağ